Амағыз, мен Рүстем Нұрыев, сираттағы қысқа вики дәрісті сізге тәқдим етем. Бүгінгі дәріс авторлық құқықтарына бағышланған һәм журналистер, язушылар үшін юнәлтілген ғалимдар үшін. Біздің башқұрт тілінде вики кітапхана деген проект инкубаторда бар. Онда автор тексттарын өзгертмейсе, шул килеш нәшер итәргә була, бастырырга була. Әмма ләкин улар ирекле куллануга Creative Commons лицензиясы белән тамгаланырга тиеш. Автор үзенең белдерергә тиеш үзенең нинди иҗади эшен ирекле куллануга сыгару турында. Әлбәттә, был осракта автор үзенең эшенә, иҗади эшенең, әсәренең матди өлешеннән баш тарта һәм авторлык хокукларын хаклап, ирекле куллануга сыгыра. Уның өчен махсус урындан хат язып, рөхсәт алырга кирәк һәм тамга алырга кирәк. Улы тамга алырга кирәк. Мин шуның өчен бына ашы адресқа хат яздым. Үземнең исемдән автор буларак. Бына ашындай эстәлекле. Кемдер теләй, мин ул эстәлекне күрсәтермен сезгә. Һәм бер ничә вакыттан соң миңа бына ашындай җавап килде. Эстәлеге нимәдән гыйбарәт? Укып карарсыз. Бына шундай җавап килде. Благодарим за ожидание точное соблюдение процедуры предоставления разрешения. При публикации вашего материала в проектах Wikimedia, пожалуйста, помещайте на страницу обсуждения статьи или на страницу описания файла строку вот такую дигәннәр. Һәм мин үземнең вики китапханага куйган мәкаләләремнең, иҗади эшләремнең динә шул тамганы куйдым. Әйтәйек, минем Башкортстан гәзитендә 14нче елда нәшер ителгән Мәсле йырының тарихы дигән мәкаләм 11-12 мартта шул мәкалә минем вики китапханага күчерелеп куелган һәм шуның өчен мин ул мәкаләне ирекле куллануга сыгаруым турында тамга куеп, бына шундай игълан биргәнмен. Игъланны бирү өчен әлеге баягы тамганы рөхсәт бирелгән. Бына шул тамганы әсәрнең исеменә утыртырга кирәк. Исенә утыртырга кирәк. Әйтик, Яңа Булат бәйете турында минем шигъри бер әсәрем булган була. Ул 2010 елда нәшер иҗат ителгән һәм шул ук елда Яшьлек һәм Киске Өфө гәзитләрендә нәшер ителгән. Мин шуны сезгә хәзер күрсәтәм. Мөхәррирләү үзгәртергә дигән yerенә кирип, әлеге тамганы күчереп куям. Менә шулай итеп күчереп куям. Яздырып куярга дип язабыз. Һәм соңында минем был әсәремне ирекле кулланырга сыгаруым турында игълан бирелә. Менә шулай был мөрәҗәгатем әлеге башта әйткәнчә язучыларга, журналистларга, галимнарга үзләренең иҗади эшләрен, үзләренең автор хокуклары белән булган эшләрен ирекле куллануга сыгарырга рөхсәт бирергә өйрәтү юлы. Бәлки бездә бер заман был вики китапхананы шулай башкорт телендәге әсәрләр белән тултырып, автор хокукларын ирекле куллануда ирекле итеп үз проектка сыгарыр идек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Сираттағы дәріс тамам, киләһеләрен һәм алдагыларын карарга рәхмәт. Уңыштар барыгыз.